тапшырып, Гомумән, менә бу авыл икътисад форумының Шыгырдан диалогы дигән исем белән мәйданда ныклануы, тотырыклануы дип әйтергә миндә аны зур эшкә нигез сала дип беләм мин. Чөнки менә бүген без дини эшләребезне дә, милләт эшләребезне дә халык яши торган тормыштан читтә була алмыйбыз, читтә кала алмыйбыз. Менә безнең җәмгыятебез белән бергә булырга тиеш. Һәм менә без дә инде булдырылган кадәрле бу мәсьәләләргә игътибар мәйданын булдырырга тырыштык. Безнең максатыбыз менә без былтыргы форум вакытында хәзер айрым икътисад белән бәйләнешле кануннарга нигезләнеп экономик зоналар турында сүз барган иде. Алар Россия дәрәҗәсендә бар, региональ дәрәҗәдә дә булдырырга дигән. Аннары менә былтыр тагын бер яңа төрле дә бер тәкъдим ул уңышлы эш булдыра торган яңа бер оешмалар турында сүз. Бизнеста булсынмы, икътисадта булсынмы, яңа төрле программалар бар икән. Менә ничектер шуларга безнең милләттәшләребезнең дә күзен ачырга. Менә моның шикелле форумнар ул безнең менә бая мин чыгышым вакытында да әйткән идем, без мөселманнар милләт вәкилләрен, милли оешмаларны күбрәк шундый социаль мәсьәләләргә кушылып эшләргә кирәк. Без үзебезгә аерылып бер читтә калырга тиеш түгел. Менә әгәр дә халкыбызның бу эшләрдә уңышы булса, алга китеше булса, алгарышы булса, ул бит инде милли дини эшебезгә дә файда. Татар халкы дигәндә гомер-гомердән авыл җиреннән чыккан барыбыз да, мин үзем дә бу туган авылым минем. Һәм әлбәттә инде без авылдан башка татарларның киләчәген күз алдына китерә алмыйбыз. Чөнки авыл бетсә, татарда бетә. Шәһәрдә кызганычка каршы читтә регионнарда яшәгән татарларга бик уңайсыз телне һәм гореф-гадәтләрне саклап калырга. Шуңа күрә бүгенге көндә телебезне югату һәм гореф-гадәтләрне оныту тенденциясе шәһәрләрдә бара. Аны мондай форум берләштерә алмы татарларны, татар бизнесменнарын? Әлбәттә берләштерер, чөнки бер үзең генә алга барып булмый. Шуңа күрә бергә очрашырга кирәк, бергә аралашырга һәм нинди булган күмәк общий тенденцияларны бергә карарга кирәк һәм шулай ук бер монда бит инде карасак хөкүмәт ягыннан да бар һәм дини яктан да, бөтен яктан да, эшмәкәрләр ягыннан да. Шуңа күрә бергә урлашып, бергә уртаклашып, инде бергә алга бару юлларын табу өстендә сөйләшү площадкасы дип саныйм бу мәйдан. Шыгырдан диалогы исеме астындагы форумның икенче тапкыр үткәрелүе ул юктан гына түгел. Чөнки бу җирлектә инде шактый гасырлардан дәвамында күлкән үзенә күрә бер тәҗрибә бар, үзенә күрә бер әйтергә кирәктер бер формасы барлыкка килгән. Һәм менә шушы эшмәкәрлекнең, ягъни авыл җирлегендә эшмәкәрлекне ничек иттереп үстерергә мөмкинлекнең алар турыдан-туры бер мисалын күрсәтәләр бөтен дөньяга. Менә аның исеме дә алар бик дөрес уйланылган исем диалог дигән сүз. Ул диалог бер форумда, ягъни менә кешеләр киләләр, фикер алышалар һәм үзләренең дә тәҗрибәләрен уртаклашалар. Кирәк менә безгә аеруча шунысы сөендерә. Үзебезнең татар авыллары шушы эшне башлап җибәрделәр. Һәм менә инде без күреп торабыз, татар эшмәкәрләре үзара аралашалар. Алар бизнесында, ягъни бүтән өлкәләрне дә бер өлкә эчендә генә түгел, ә инде өлкәләр арасындагы татар эшмәкәрләрнең дә үзара элемтәләрен ныгыганын без күрәбез.